Сәнгатеңне туктамый камилләштер, калганы үзе килер, дип язып калдырган алман композиторы һәм педагог Роберт Шуман. Осталыкны ничек камилләштерергә? Бүген шул темага сөйләшербез. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Хәерле юлга! WorldSkills илкүләм чемпионаты катнашучыларын ничек озаттылар? Бу яшьләр өчен, бу яшь буын өчен бик зур хөрмәт һәм ихтирам безнең тарафтан. Чиксез мөмкинлекләр. Абилимпикс яшьләр хәрәкәте лидерлары кем белән очрашты? Они настолько востребованы, как вы сказали, на рынке труда и в республике, и за пределами республики. Тизрәк, югарырак, көчлерәк. Махсус кирәк-яраксыз балалар ничек рекорд куя? Милли чемпионатка китәр алдыннан җыеннар. Татарстан яшь профессионаллар чемпионатында катнашучылар Уфага китәр алдыннан җыелды. Нәкъ шунда бөтен Россия турниры узачак. WorldSkills мәгариф өлкәсен генә биләп калмады. Көллият һәм университетларны тәмамлаучыларны эшкә алып, яшь белгечләрне әзерләү өчен мәйданчыклар биргән күп кенә предприятиеләр тормышына нык кереп калды. Монда ук остазларны һәм дә ки тренерларны укыталар. Бер сүз белән әйткәндә, булачак осталар һәм чемпионнар үстерү өчен бер команда булып эшлиләр. Быел финалда 1800 дән артык конкурсант катнашачак, һәр өченчесе юниор. Чемпионатта шулай ук Азия, Тын океан регионы һәм Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләреннән конкурсантлар һәм экспертлар булачак. Татарстаннан исә 160 тан артык катнашучы. Озын юлга балаларны Эльвира Зиннәтуллина да озатып кайтты. WorldSkills стандартларына караган яшь һөнәр осталары тугызынчы милли чемпионатының финалына әзерлек дәвам итә. Финал алдыннан ярышта иң уңышлы катнашкан яшьләр өчен тагын бер зур чара оештырылды. Биредә яшьләр үзләренең һөнәри киләчәге турында фикерләр алыштылар, чемпионатта алган тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Үз компетенциясендә әлегә кадәр бар турларны да уңышлы узган Алинур Хуҗин да әзерләнү процессы турында уртаклашты. Быелгы финал аның өчен инде беренче түгел. 2019 нчы елда узган җиденче милли финалда ул электромонтаж компетенциясендә юниор буларак катнашып, өченче урын алган булган. Сейчас я занимаюсь инженерией космических систем. Хәзер мин галәм системаларының инженериясе белән шөгыльләнәм. Әлеге юнәлеш бик үзенчәлекле, чөнки ул безнең илдә генә бар. Республика этабы шактый җиңел булды, чөнки мин шөгыльләнгән компетенция артык популяр түгел. Хәзер без милли чемпионатка әзерләнәбез, әзерлек җитди бара. Вакыт инде күп калмады. Бу елны узачак чемпионатның финалында барлыгы 1800 катнашучы көч сынаячак. Аларның 163 се Татарстаннан. Урыннар алуда безнең республика катнашучылары 126 компетенциядә көч алышачак. Финалга чыккан яшьләргә чемпионаттан соң да сайлаган һөнәрләрен ташламаска, киресенчә, шул өлкәдә үсәргә ярдәм итәләр. Яшьләрне эшкә алучылар белән таныштыралар. Махсус электрон мәйданчыкта аларның үзләренең резюмеларын калдырып, күңелләренә ятышлы эш урыны табу мөмкинлеге бар. На площадку, с одной стороны, будут загружены профили, это резюме участников. Мәйданчыкка бер яктан профильләр, хәрәкәттә катнашучыларның резюмелары урнаштырылачак, икенче яктан, Татарстан Республикасының эшкә алучыларының вакансияләре урын алачак. Мәйданчык эшкә алучы, Катнашучы, катнашучыны тәмамлаучыларны берләштерүдән тыш, үзеңне яшь эшмәкәр итеп күрсәтү мөмкинлеген дә, хезмәтеңне, продуктларыңны урнаштырырга да мөмкинлек бирә. WorldSkills та катнашучыларга Эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү фонды һәм Сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы тарафыннан да ярдәм күрсәтелә. Моның өчен махсус үзешчән портфеле булдырылган. Портфель самозанятого содержит Үзешчән портфелендә башлангычта кирәкле булган продуктларны үстерү өчен кирәкле хезмәтләр бар. Үз эшенә укыту, сайтны булдыру, партнерларны җәлеп итүдә ярдәм итү, юридик хезмәт һәм башкалар ала. Катнашуны тәмамлаучыларга үзешчән портфеле бушлай бирелә. Дәүләт тарафыннан әлеге сәләтле һәм актив яшьләргә эшкә урнашу мөмкинлеге бирелүеннән тыш, матди ярдәм дә күрсәтелә. Бу турыда чараның чакырулы кунагы Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин сөйләде. Чемпионатында катнашып җиңүчеләрне дәүләт бик күтәрә. Беренчедән, без аларны күтәрәбез чын мәгънәсендә һөнәр ияләре булганнары өчен, яшьләр, яшьләр булган өчен. Ә икенчедән, аларга менә республика безнең, әгәр дә беренче урын ала икән, 150 мең бирә, икенче урынга 100 мең, өченче урынга 75 мең. Бу бит инде зур, әйтик, ярдәм. Әгәр дә яңадан да зугарак, югарырак күтәреләләр икән, дөнья күләмендә, анда инде тагын да бәяләр арта. Шуңа күрә Бу яшьләр өчен, бу яшь буын өчен бик зур хөрмәт һәм ихтирам безнең тарафтан. Тугызынчы милли чемпионатның яшь профессионаллар финалы 25-29 августта Уфа шәһәрендә узачак. Чемпионат җиде блокка бүленә, төзелеш, мәгълүмати технологияләр, иҗат һәм дизайн, җитештерү һәм инженерия, хезмәт күрсәтү, транспорт һәм логистика һәм мәгариф. Ярышлар 105 һөнәри компетенция һәм 51 WorldSkills Junior компетенцияләре юнәлешендә булачаклар. Катнашучылар арасында Азия-Тын океан регионы һәм Бәйсез дәүләтләр оешмасы илләренең вәкилләре дә булачак. Абилимпикс яшьләр хәрәкәте лидерлары Бөтенроссия кышкы уеннары делегациясе белән очрашты. Уеннар киләсе елның гыйнварында Казанда узарга тиеш. Шуңа күрә катнашучыларның Татарстан башкаласына карата кызыксынуы очраклы түгел. Ярышлар спортның җиде төре буенча узачак. Турнирда интеллектуаль үсеш үзенчәлекләре булган 2000 нән артык атлет катнашачак. Мөмкинлекләр олимпиадасы дип Абилимпикс бәйгесен дә, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең һөнәри осталыгы буенча ярышларны да атыйлар. Татарстан бу яшьләр хәрәкәтендә инде 5 елдан артык актив катнаша. Ике олимпиада вәкилләре арасында сүз нәрсә турында барды? Очрашу турында тулырак Нурия Кадимова материалында. Хыялсыз кеше, канатсыз кош, ди татар халкы. Дөрестән дә, теләге, максаты булганнарга бернинди киртәләр дә комачаулый алмый. Бу гыйбарәне Абилимпикс хәрәкәте кабат-кабат исбатлап тора. У нас есть партнеры, у них есть общество для людей с ограниченными возможностями здоровья. Абилимпикс хәрәкәтенең төп максаты булып Инвалид һәм сәламәтлеге чикле кешеләр өчен оештырылган профессионал осталыкларын күрсәтә торган конкурсларның үсеше тора. Казанда бу бәйге инде бишенче тапкыр үткәрелә һәм катнашучыларның саны да елдан-ел үсүе күзәтелә. Алар яшь, алар сәләтле һәм алар күп. Чара Казанда 2022 елның 28 гыйнварыннан алып 28 гыйнварга кадәр узачак махсус олимпиаданың Бөтендөнья кышкы уеннарына әзерлек кысаларында узды. Катнашучылар җиде спорт төре буенча көч сынаячак. Турнирда 100 илдән 2 меңгә артык сәламәтлекләре чикле булган атлет һәм Unified партнерлар катнашачак. Люди вот действительно с ОВЗ. Конкурста инвалидлар һәм мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр катнаша, әмма аларның чиксез мөмкинлекләре бар. Алар бу ярышларда үз мөмкинлекләрен, сәләтләрен күрсәтә ала. Без аларны бик хөрмәт итәбез, нык яратабыз һәм кадерлибез. Бу чарага барыбыз да әзерләнәбез. Чемпионат реаль тормышка кирәкле һөнәрләргә басым ясый. Бүгенгесе көндә, мәсәлән, парикмахер, бизәндерүче, фотограф, видеографлар чынлап та нык популяр Һәм керемле юнәлеш булып саналалар. Они настолько востребованы, как вы сказали, на рынке. Аларга республиканың да һәм республикадан чиктән тыш хезмәт базарында да шулкадәр ихтыяҗ күп, шуңа катнашучылар эш урынын тиз табалар. Өстәвенә, шундый югары профильле белгечләр. Шушы чара барышында Абилимпикс хәрәкәтенең яшь лидерларына махсус олимпиаданың Бөтендөнья кышкы уеннар делегатлары белән очрашу бәхете дә елмайды. Аннан тыш, программада тренинглар, махсус олимпиада лидерлары белән очрашулар, шулай ук спорт объектларын карау һәм башкалар да кертелгән. Чын мәгънәсендә профессиональ белгечләр өчен шундый күләмле чемпионатта, олимпиадада катнашу, ул инде җиңүгә тиң. Махсус кирәк-яраксыз Светлогорскида яшәүче 8 яшьлек малай спорт рекорды куйган. Рәсми рәвештә аны өлкәннәр дә булдыра алмас. Сүз нәрсә турында икән дисәгез, кызыклы тәнәфесне карагыз. Рубрика авторы Нияз Рахман мәгариф һәм балачак дөньясында иң гадәти булмаган яңалыклар турында сөйли. Исәнмесез, август уртасына якынлашабыз, каникулларның җәйнең ике атнасы калып бара. Ләкин ничек кенә булмасын, моңсуланып утырыр вакыт түгел. Интернет дөньясында булган кызыклы яңалыклар сезнең кәефне тагын да күтәрер дип ышанабыз. Әнисенә Байкалга барырга булыша. Архангельск шәһәрендә яшәүче 12 яшьлек Давид Литовченко яр буенда корнетта, ягъни музыкаль инструментта уйнап, шулай акча җыя. Гадәттә мин болай халык өчен бушка уйныйм, ә бу юлы әнигә ярдәм итәргә булдым, ди малай. Давид бик талантлы малай үзе. Күптөрле конкурслар лауреаты, корнет, быргы һәм фортепиано кебек уен коралларында уйный икән. Репертуары шактый бай. Үзе көйләр яза. Әнисе белән бергәләп, барлык акчаларын туплап, алар инде Байкалда ял итә бу көннәрдә. Матур яллар үзләренә. Мы хотим э, с мамой вместе в отпуск съездить, я помогаю. Байкал я где-то в фильме в каком-то видела, и меня он просто восхитил, заворожил, и я с тех пор мечтаю, думаю, как бы туда съездить. Я не в курсе была, что кто-то выложил пост с моим номером телефона, и когда стали поступать деньги с сообщениями на отпуск или там Давиду и его маме, я не понимала, что происходит, не понимала, что с этим делать. Я думала, меня кто-то из знакомых так разыгрывает. Суда, суда, суда йөзә аласыңмы? Калининград өлкәсендә яшәүче 8 яшьлек Дани Мальцевның осталыгына Олимпия чемпионнары кызыгырлык. Ул күлне махсус җайланмалардан башка 36 минут 35 секунд эчендә йөзеп чыгып, рекорд куя. Сүз ачык суда 2 километр 19 метр аралык хакында бара. Шунысы үзенчәлекле, малай бертуктаусыз һәм махсус җайланмалардан башка йөзә. Янәшәдән көймә белән коткаручылар озата бара үзен. Баксаң, малай йөзү белән инде 4 яшьтән үк шөгыльләнә башлый икән. Ә хәзер инде рекордлар куя. Ну, тренер предложил переплыть озеро. Данил согласился. Это было в том году, в конце августа. Мы не знали, как все это оформить, и уже в этом году, в 2021 году, нам помог это сделать министр спорта в Светлогорске. Конечно, мы волновались. Это озеро не маленькое, и глубина в этом озере достигает 50-60 метров. Это бывший карьер. Конечно, мы волновались как родители, но рядом был тренер и лодка со спасателями. Ну, этот день, конечно, был для нас волнительный. Яше яшь булса да, бизнесы гөрли. Томск өлкәсендә яшәүче өлкән сыйныфлар укучысы Богдан Правосуд хәзер иң яшь эшмәкәр исемен йөртә. Эш шунда ки, малай 8 ел элек бизнес белән кызыксына башлый. Әти-әнисенә булыша, ә 12 яшендә айга 20 мең сум акча эшли. Тагын 2 елдан Богдан бизнес мәктәбенә укырга керә, кофе пешерүче һөнәрен үзләштерә һәм бариста булып тәҗрибә туплый. Әти-әнисенә улларының ничек тырышканын күреп, франшиза буенча кофе сату ноктасына ия булалар. Хәзер анда Богдан бариста һәм хуҗа була. Я с лет 7 что-то продавал. 7 лет я начал продавать манго, в 10 конфитюр уже на интернет-магазине. И где-то, наверное, лет 12-13 у меня возникло ярое желание найти какую-то сферу, где были бы небольшие вложения и немного знаний. Немного знаний, как я думал тогда. Да, с юридической стороны я не ищу. В Томске я не могу иметь бизнес, хотя в некоторых регионах с 14 лет, поэтому бизнес пока что оформлен не на меня. На меня, я надеюсь, в 16 лет, совсем скоро уже будем переоформлять. Санта-Клауска язган хат 60 елдан соң табыла. Англиянең Уэркоп шәһәрендә торба чистартучылар гаҗәеп табылдыкка юлыга. Монда 1961 елда Санта-Клауска язылган хат килеп чыга. Аны бер малай язган һәм Сантадан ковбой киеме, эшләпә сораган була. Роберт Крэмптонга хәзер 65 яшь. Мин ул бүләкләрне алдым дип сөйли. Ә үзем 30 ел полициядә эшләдем. Мин шериф булырга хыялланган идем һәм тормышымны тәртип саклауга бәйле булды. Һәм инде хыялым да чынга ашты дип саныйм, ди үзе. Тот, кто носит эту одежду, тот и несет обязанности Санта-Клаус. И я им стал. Но хранитель книги правил упустил очень важные детали в истории Рождества. Тагын бер Олимпия уеннары тамам. Ул берәүләргә алтын медаль, әйтеп бетергесез бәхет, ә икенчеләргә исә җиңелү күз яшьләре алып килде. Ләкин ничек кенә булмасын, ул 4 елга бер килә торган вакыйга бит. Макс Уитлок спорт гимнастикасы буенча чыгыш ясап, Олимпия чемпионы исемен яулый. Аэропортка егетне каршы алырга тормыш иптәше белән кечкенә кызы килә. Карагыз әле, әтисен ничек сагынган бит ул. Бу атнага менә шулар. Сезне дә шулай һәрвакыт сагынып көтсеннәр. Һәм инде, әлбәттә, һәрвакыт өйгә кайтасы килеп торсын. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә бу рубрика я безнең сюжет герое була аласыз. Безгә кызыклы видеоларыгызны җибәрегез. Социаль челтәрләрдә аккаунтларыбызга керегез, хәбәрләрегезне, комментарийларыгызны калдырыгыз. Кешенең бар белеме сабырлыгына һәм вакытына таяна. Француз язучысы, Европа әдәбиятында реализмга нигез салучыларның берсе Оноре де Бальзак шулай дип әйткән. Шуны хәтерләгез, останы тәҗрибә ясый. Сау булыгыз.